Мәхәббәтнең төсе булса әгәр, синең күзләр дияр идем мин. Сиздермичә, белдермичә генә күңелемдә урын аладың син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына йөрәгемдә килеп кердең син. Мәхәббәтне күреп булмый диләр, чагыла бит ул безнең күзләрдә. Ике йөрәк бергә кавышырга, гомре буе барын эзләсәм. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына йөрәгемә килеп кердең син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына йөрәгемә килеп кердең син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына йөрәгемә килеп кердең син. Йөрәгемә килеп кердең син. Йөрәгемә килеп